Алар уяу, алар әзер, аларның йөрәкләре һәр вакыт ялкынлы. Бу сүзләрнең мәгънәсен пионерның текә баскычларын узган кешеләр генә аңлый ала торгандыр. Бүген бу буын турында безнең яшьләр китаплардан укып, кинолардан карап, бетмәс-төкәнмәс истәлекләр тыңлап кына белә шул. Пионерны сагыну хисләре дә халык хәтерендә узак пыскып 300 ел эчендә инде көлгә әйләнгән иде кебек. Бер киселгән кире ябышмый, әмма пионерлар хәрәкәтен гүрдән кире кайтаралар дигән сүзләр тарала башлауга кемдер салаватны әйтеп чыкты. Халыкның аңын дөррәү кабындырган бу хәбәр шунда ук Мәскәү тарафыннан сүндерелеп сүрелде. Дәүләт оештырырга теләгән яңа яшьләр оешмасы пионерга кайбер чалымнары төс килбәте белән ошаса да, аның турыдан-туры нөсхәсе, күчермәсе булмаячак дип өстән ышандырырга ашыктылар. Шуның белән хәл кылынды, әмма сүзе китте, юшкыны калды. Советлар иленең киләчәк омтылышларына тәки барып җитмәгән, белер-белмәс юл күрсәткән Ленин бабай оныклары, тимурчылар, геройлар, батырлар халыкка ничек яшәргә, нәрсә сөйләргә, нәрсә җырларга икәнен тәгаен әйтеп тордылар. Һәм бу калыплардан баш тартырга әллә нинди фикер-микер дә йөртергә ярамады. Үткәннәрдән качып булдымы? Мәгърур Советлар илендә яшәгән, үз бәхете турында җырлаган халыклар һәм аларның пионер булып яралмаган оныкларының киләчәге турында хәзер кем кайгыртыр? Узган гасырның 80нче еллары башында Советлар Союзы киңлегендә бу ансамбльнең язмышын кабатларлык төркем булмагандыр. Әнә хатирәләр тартмасына кирип уялаган бу видео язмада да ул шыр татар артистларының төшенә дә кирмәгән хәл теркәлеп калган. Һәр совет иле баласының экран кавымыннан чыккан туганы, яраткан тетя Таня тәмләп кенә гәп кыра. Авызга авыз куеп сөйләшкән әңгәмәдәшләре яшьләр йөрәген дәррәү кабындырган, кечкенә генә Мамады шәһәрендә яралган һәм тиз арада Советлар Союзында һәм аның шикләнгән дустана илләрендә дан шөһрәт казанган җырчылар Әхмәтшиннар гаиләсе. 1982 елда аларның Нөкрәт вокаль-инструменталь ансамбле татар җырын яңа биеклеккә күтәрә. Эдуард инде кичкенәдән җырлый башлады теге. Бүләк итеп чәчәкләр үзбәдем дигән көйне ничектер өйрәнде дә ул. Чыга да шаршау эшеннән инде авылда уклау тота да ла дип фатый. Аның җырга омтылышы ул бик тиз өйрәнәдер. Аннан соң әле ул Мамадышта үзе группа оештырды. Бик тиз группа белән шунда. Вәсим булмаганча, Вәсимне чаллыга уже алып киттеләр. Мин әле һаман эшлим, мине җибәрмиләр. Эдуардның шул, Эдуард 6нчы класста шуның ансамбле белән танцлар оештырдык әле. Без бит коммунизмда яшәдек. Ничек сагынмыйсың? Шунда Мамадышта 120ләп биючем бар иде. Кичкенә группалар, уртанчы группалар үзем җырчы булса да, Мизеләдә эшләдек. Мизелә инде ул культура үзәге иде заманында. Табиевның әйткән сүзе дә бар. Без Мензелинский нет татарской культуры дип. Без инде шуннан чарланып килгәник Мамадышка. Менә шулай ул чагында бар балалар да бушлай биергә йөрде, бушлай җырларга йөрде, бушлай ансамбльдә йөрделәр. Менә аның шул як ул коммунизм. Әхмәтшиннарның ике улы да әтиләре язган җырларны көйли-көйли сәхнәдә үсә. Музыка сәнгатенә кичкенәдән үк мөкиббән булган Эдуард белән Айдар бормалы тормыш баскычларын таптый-таптый татар җырына тугрылыгын җуймаганнар. Бүген Эдуард Америкада яшәп иҗат итә. Ул Хьюстон шәһәренең алтын саксофончысы дигән титул иясе. Аның энесе, композитор, аранжировка остасы Айдар Әхмәтшин Казанда төпләнгән. Бер хатын килә дә утырады, без уйныйбыз Ригада урамда ди. Шуннан соң әйткән, бездә бик техникасы көчле саксофончылар күп, но синең әллә нәрсә бар уйнавыңда дип әйтә ди. Ул әллә нәрсә дигән моң дип атала ул. Татарда, башкортта була торган. Әллә Венгриядә бар бугай ул андый сүз. Менә моң. Аны перевод юк аңа. Тәрҗемә итеп булмый бит моң дигән сүзне. Анда и душа, и мелизматика, все это, все вместе дигәндәй, барысы бергә. Менә шул душа, мелизматика бөтенесе дә инде әбиләрдән акырнап сеңә инде балалар. Менә
Шулай итеп акырынып музыка мәктәбе аша дальше китә. Менә амынсы инде кичкенәдән үк сеңеп калган икән ул. Менә хәзер инде без рәхәтләнеп сөенәбез Эдуардның шул хәтле моңлы итеп уйнавына. Илнең бөтен сый-нигъмәте балаларга, ни дисәң дә бу Советлар иленең иң күркәм эшләренең берсе була. Хәер, зур ил кочагында үскән төрле республикаларга караш та төрлечә булгандыр. Кемдер балдамайда йөзә, кемгәдер үксез баладай партия мәхәббәте тансык була. Табигый байлыклары ташып, СССРны туендырып торган Татарстан автономияле Совет Республикасына да өстән бераз тамып тора торуын. Бушлай түгәрәкләр, сәнгать мәктәпләре, Татарстанның үзәк телевидениесендә милли телдә балалар тапшырулары редакциясе эшли, Галиәскәр Камал театрында балачак студиясе оеша. Балалар өчен бер-бер артлы яңа спектакльләр, музыкаль фильмнар иҗат ителә. Шуларның иң отышлыларын халык әле дә яратып искә ала. Әллә ничек кенә шунда? Башка язучыларның иҗатларына карасаң, балалар өчен язган, алар шул күбесе Тукайның 100 елдан артык, моннан 100 ел артык язылган Кәҗә белән Сарык әкиятеннән китә алмыйлар. Тоталарда шул Кәҗә белән Сарык сюжетын алалардан нәрсәдер әвеш-тәвеш китереп, шуны язалар. Туфан абый яңа геройлар тапты. Акбай, Тәмле тамак, анда бик күп теге бульдоглар бар иде. Псиләре бар иде, аның урамны Казан псиләре, киске, писке, миске. Күп язучыбыз менә балаларның психологиясын аңламыйлар. Аларның нәрсә белән кызыксынганы белән алар кызыксынмыйлар. Әле тагы туган телдә матур итеп сөйләргә, өйрәтергә тиешләр. Милли рухта тәрбияли торган спектакльләр, пьесалар булырга тиеш. Советлар Союзын сагынып, әле дә аның иркенендә рәхәт иде яшәве дип уфтанып куючылар да аз түгелдер. Чөнки ил таралгач, балалар сәнгате дигән зур кычалмаслык өлкә яңа оешкан Россия дәүләте карамагыннан мәхрүм кала. Алыш-бирешкә, хәер-иганәгә корылган базар мөнәсәбәтләрендә яшәргә, халыкка күнәргә туры килә. Балалар эстрадасы да бакча җимеше булса да, акча җимеше түгел шул. Шуңа да Ленин һәм партия турында җырларны шыңшылап торасы гына кала. Бу тормыш шулай үз көенә дәвам итәр иде. Таякның авыр башын һәр вакыт үз өстенә алган татарлар гына өстән нигъмәт ташуын көтеп тормыйча, күктәге йолдызларны үзләре кабызырга җөрьәт итәләр. Кемең 18 елның 12 ноябрендә Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов татар телендә тәүлек әйләнәсе эшли торган беренче балалар телеканалын эшләтеп җибәрә. Ул вакытта инде бу каналның эш күләме билгеле иде кебек, әмма ел саен аның мөмкинлекләре арта, киңәя бара. Яңадан яңа проектлар җитлегә, үсә, тормышка аша. Шуларның иң зурысы һәм дә әһәмиятлесе ул президент каршындагы татар телен һәм республикада яшәүче халыклар вәкилләре телен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән берлектә эшләнгән балачак җыры бәйгесе. Ул татар балалар эстрадасын яңа, сыйфатлы үрләргә этәрүче, зур татар дөньясына чыгаручы көч булды. 3 ел дәврендә бәйгегә өйрө белән яңа җырлар агыла. Сәләтле композиторлар, һәвәскәр һәм дә каләмнәрен инде шарлаган шагыйрьләр үз иҗат җимешләрен яшь тамашачыларга тәкъдим итә башлый. Антуан де Сент-Экзюперенең бик тә канатлы сүзләре бар бит. Без бөтенебездә, без һәммәбездә балачак иленә дип. Мин менә бу җырларны тыңлаганда үземнең балачагыма кайттым. Чөнки балачак дөньясы, балачак чоры ул кешенең һәр кешенең иң матур чоры, иң матур вакыты. Һәм аның җырлары да шундый матур булырга тиеш. Менә без балачак җыры конкурсына килгән җырларны тыңладык, тыңлап утырабыз. Кейін дә тыңлыйбыз, сүзләренә дә игътибар итәбез. Мин бигрәк тә шагыйрь буларак сүзләренә игътибар итәм. Һәм сүзләренә игътибар иткәндә мин күз алдыма килә. Менә мин малай, миңа 10 яшьме, 15 яшьме, мин бу җырны җырлар идемме. Бу конкурс бик кызыклы, үзенчәлекле. Менә без бит инде шигырьләргә, хикәяләргә конкурслар еш уздырабыз. Ләкин менә җырга музыкасы, сүзләре,
анда теге аранжировкасына игътибар итәбез. Әлбәттә, мин шагыйрь буларак сүзләрнең мәгънәсенә игътибар итәм, темаларга. Темалар, дөресен әйткәндә, артык киң түгел. Менә шушы әтияне, туган ягым. Ләкин менә шундый җырлар бу күбрәк булган сайын, алар арасыннан берәр нинди талант. Әлбәттә, монда бит менә ярышның мәгънәсе дә шунда сайлап алу. Күбрәк язсыннар, чөнки барыбер күләмнән сыйфат килеп чыга инде. Балачак җыры бәйнә-бәйнә үзе артыннан яңа проектлар өстәп торды. Җиңгән һәр җырга клип чыгару насыйп булды. Өр-яңа җыр җыентыклары бастырылды. Ноталары, текстлары теркәлгән, бу үзенә күрә җитди методик әсбаб битләре, заман билгеләре, QR-кодлар белән дә уелган икән әле. Мәктәптә музыка дәресләрендә җырларны ятлап, хәзер инде комиссия белән берлектә Шаян ТВ оештырган зур концертларда да җырчыларга кушылып, бу җырларны җырлап була. Ноталар дәфтәрен идеясын безгә Марат Готов улы Әхмәтов әйтте. Аннары менә шушы матур итеп җыентыклар чыккач, ул безгә әйтте, сез бәлки концертларда куярсыз дип. Менә Марат Готов улы идеясы белән без инде концертларда куйдык. Менә бер-берсенә алар бәйләнешкән, югалмый. Без бит инде тамашачылар белән шундый зур тамашачылар очрашканыбыз юк. Залда 450-дән 500-гә якын балалар җыелган. Без алар белән шушы клипларны күрсәттек һәм аларның реакцияларын күрдек. Алар безгә кул чаптылар. Клип кына дип уйларга мөмкин. Безнең җырларны тыңлап, бик әфәрин дип, менә без алар белән алардан белдек үзебезнең нинди эшнең кирәклеген, эшебезнең максатын без белә идек инде, нинди кирәклеген һәм файдасын аңладык. Менә балаларны кеше яшьтән туган телләренә күндерергә буламы? Була, нишәп булмасын, бездән тора. Без теләсәк, барысын да эшлибез балаларга. Кыйынрак, чөнки bizning Qozonda bir taqim, Ruscha, Tatarcha. İkisini de bil. Bilip bula. Bala da bula. Şuna göre обязательно balanı kışkına da öğretirek. Kışkına da öğretsen bir nindi de ağırlık bulmuyor. Eğer öğretmesen kışkınadan tilde ikinci, atnaşını ikinci, olanı Tatar deyip göre qarıyor. Şöyle qaramasın üçün, ana əkilinləb görə yarattırığa gerek dilini. Быел җиңүчеләр арасында танылган әдипләребез дә хайран. Балаларның яратып укылган шагыйрәбез Риздә Вәлиева һәм атаклы композитор Луиза Батыр Булгариның бердәм иҗат җимеше «Әнием иң газиз кеше» дигән җыры балаларның гына түгел, һәр кешенең бәгыренә үтәрлек. Шаян ТВга килгәч, үзеңне менә бөтенләй башка дөньяда тойган кебек хис итәсең. Биредә менә ихлас, эшкерсез һәм шундый самими, табигый, милли татар мөхите. Мин әйтерим, хәтта менә Шаян ТВны биредә аны ниндидер туган телебезнең җәннәте кебек кабул итәм мин хәзер, чөнки ул проблема белән янып куеп яшәгәч, аны ничектер үзгәртү теләге булгач һәм менә шушы максатыбызда безнең Шаян ТВ ул бихисап зур эш башкара. Без бит инде балаларны киләчәгебез дип сөйләшәбез. Шуңа күрә менә киләчәгебез белән шулай шөгыльләнгән компаниягә, шундый коллективка әлбәттә мин бик рәхмәтле. Инде форсаттан файдаланып, бүген халыкара балаларны яклау көне булгач инде барлык балаларыбызны бүгенге бәйрәм белән ихлас котлыйм һәм алар безнең өметле киләчәгебез булып һәм шул вакытта бәхетле булсыннар дигән шундый теләктә. Бу нисбәттән Советлар заманында телдән төшмәгән сүзләрне янә телгә алсак та урынлы булыр. Республиканың сый-нигъмәте балаларга туган телләрне саклау һәм үстерү комиссиясенең республикада тормышка ашырылган һәр проекты диярлек бу сүзләргә инандыра. Глобализация чорында һәр милләт телен, мәдәниятен, тарихын саклау чарасын, үз юлын эзли. Ул бырмалы, сикелтәле, күп тармаклы булырга мөмкин. Әйдәп баручы маяк кына күздән югалмасын.
Бу сюжетның башында күрсәтелгән дөнья күреп өлгергән сүзгә бай җырчы Әхмәт Шыннар гаиләсе әйтелмичә калган фикерләрен безнең төшерү төркемен ишектән узатканда да учлап сибеп калды. Шуның иң әһәмиятлесен әйтмичә калмагыз дип Хуҗабикә кат-кат зарынды. Советлар Союзында халык үз телен сәхнәдән генә ишетеп яшәде ди ул. Башка чарасы булмаган. Җәмгыять ил киңлегендә халыклар үз мөмкинлекләреннән файдалана алмаганнар. Һәм бу чыннан да совет заманының киләчәктә аның таркалуына китергән иң зур кимчелекләрнең берсе була. Күпләр моның белән килешер. 90-нчы еллар алып килгән үзгәрешләр халыкларның телен, аңын, фикерен яңа үрләргә күтәрә. Күңелләрендә өмет чаткысын кабыза. Татар теле сәхнә теленнән мәгариф, фән, тарих теленә әйләнә. Татар телендә югары уку йортлары өчен фәлсәфә, педагогика, эстетика, хәтта югары математика бастырыла башлый. Татарлар үз университетлары турында да хыяллана, һәм бу өметләр әле дә халыкның күңел төпкәсендә бимазалап тора. Әмма гасырлар буе килгән бу сынаулардан без гыйбрәт ала алдык микән? Уфтануга, әрнүгә калмасын. Казан Россиянең туристларны күпләп җәлеп итә торган мәркәзләрнең берсе. Узган елда Татарстанда 3 миллионнан артык турист булып киткән. Быелга бу өлкәдә хезмәт итүчеләрнең планнары тагын да зурдан. Татарстанның йөзек кашы, милләтнең горурлыгы, тарихы, мирасы булган Кирмәннән ары кунаклар тагын нинди урыннарны күрергә дип килә микән? Һичшиксез Әкият Курчак театрын, искитәрлек бина. Аның матурлыгы да, эштәлеге дә сокланырлык. Курчаклар нинди телдә сөйләшәсең? Балачак телендә, һәм бу тел бөтен балага да аңлаешлы. Бүгенге тапшыруыбызның чираттагы кунагы Татар дәүләт Әкият Курчак театрының сәнгать җитәкчесе Илгиз Зәйниев. Илгиз әфәнде, исәнмесез? Исәнмесез. Илгиз әфәнде, әдәгез баштан ук иҗаттан түгел, сәясәттән башлыйк, каршы булмасагыз инде. Җәмгыять, кешелек җәмгыяте бер караганда ул бит инде ниндидер прогресска омтылырга тиеш, артка карарга тиеш түгел. Ләкин менә СССР заманның да уңай тәҗрибәләре булмады дип әйтергә ярамый. Менә балаларны тәрбияләү өлкәсендә дә СССРның бик күп уңай тәҗрибәләре булды. Дәүләт бит бөтен чыгымнарны үз өстенә алды ул вакытта. Әлбәттә, Советлар Союзы заманында да бик күп уңайлы тәҗрибәләр булган, һәм ул союз таралган вакытта билгеле күп әйберләрне таратасы, онтасы булмагандыр бәлки. Мин бу мәсьәләдә бер әйбер генә әйтә алам. Безнең Татарстанда миңа калса бу мәсьәлә әйбәтрәк тора, чөнки безнең Сәләт оешмасы бар һәм башка оешмалар бар. Һәм бездә балаларга игътибар җитәрлек дип уйлыйм мин. Киләчәктә инде пионерия ул яки башка исемдә ул барлыкка киләме, ниндидер балаларны систематик рәвештә тәрбиягә салу, ниндидер бер эш алып барылса, бу билгеле уңай күренеш. Чөнки безнең әгәр дә син үз балаңны үзең тәрбияләмәсәң, димәк аны кемдер башка кеше, башка мәгълүмат аны тәрбияләшәк. Мәгълүмат чарасы, әйме? Әйтегез, менә бу милли аң тәрбияләүдә, балада милли аң үстерүдә, телне үстерүдә кем җаваплы? Күп кенә кешеләр әйтә бит инде гаиләдә үсәргә тиеш, гаиләдә үстерергә кирәк дип әйме? Әмма гаиләдә буш вакытын бала ничек үткәрә? Ул инде телефонга карап үткәрә. Кайда димәк ул тәрбияләнә? Ул рус мөхитендә тәрбияләнә. Мәктәптә хәзер инде татар теле 2 сәгать кенә калып бара. Әдәбиятка бөтенләй 1 сәгать бирелә. Мәктәп тәрбияли аламы? Монысы да шамалы, монысы да бәхәсле. Дәүләт тарафыннан инде республикада чыннан да безнең бик күп эш алып барыла. Россия дәүләте гомумән карасак инде бу мәсьәләгә берникадәр битараф дип әйтеп булмый инде, ләкин читләшкән кебек. Телне саклау мәсьәләсендә бу инде безнең хәр бик актуаль проблемаларның берсе дип әйтергә кирәк. Һәм монда бер генә конкрет җавап була алмый. Миңа калса, чөнки монда мәктәп кенәме, гаилә генәме, дәүләт кенәме, алай булмый ул. Бөтенесе бергә булмаса, ул гомумән булмаячак. Инде үзебезнең театрга килгәндә, бу балалар театры булгачтан, бу билгеле безнең төп бурычыбыз. Без 2 телле театр, рус телендә дә, татар телендә дә уйныйбыз. Рус милләтенең алганда аларның ниндидер милли байлыгын саклау, татар балаларына килгәндә татар милләтенең байлыгын, мәдәни байлыгын саклау һәм үзен татар итеп тою. Хәтта курчаклар да рухландыра да, уйландырырга да мөмкин. Беренче чиратта курчаклар уйландырырга, рухландырырга тиеш. Чөнки алар башта безгә киләләр, аннан соң инде драма театрына яки концертка, башка җирләргә аннан соң баралар.
Курчак театры өчен кайчандыр Наби Дәүли, Нурихан Фаттах, Туфан Миңнуллин кебек безнең олуг әдипләребез, драматургларыбыз язган бит инде, үз әсәрләрен язганнар. Ләкин алар бит инде теге 60-нчы елларда ук иҗат иткән әдипләребез. Бүгенге көндә аларның теле балаларга якынмы, аларның телен алар аңлыйлармы? Чөнки бит 60-нчы елларны алсак, анда бит әле авылларыбыз исән сау, анда эшләгән мәктәпләребез исән сау, анда бит балаларыбыз әле камил дәрәҗәдә татар телен белә торган балалар иде, чөнки алар күбесе авылларда үсә торган балалар иде. Бүгенге көндә менә бу әсәрләр якынмы, юкмы? Әдәбият шунысы белән әйбәт тә ул күптән булган дип әйтеп булмый, чөнки ул әйбәт әдәбият икән. Шын әдәбият икән, ул кайчан язылса да, ул безнең мәңгелек байлыгыбыз сандыгына кереп утыра һәм шунда яши. Алар 60-нчы елларда язып, без аны бүген дә искә алабыз икән, димәк, алар вакыт белән сынауны үткән. Курчак театры шунысы белән әйбәт, күп әйбәт тел белән, сүз белән генә түгел, менә күз карамы белән кабул ителә. Монда сүзсез дә аңлашылырга тиеш күп әйбер. Инде безнең бурычыбыз шул телдә язылган әйберне күз күреме ягыннан менә күрә торган курчаклармы, декорациямы яки ишетә торган музыка ягыннан аны бүгенге көндә бүгенге көн баласына аңлашылырлык итеп җиткерү, ансы инде менә режиссер хезмәте, театр хезмәте. Бүгенге заман баласы бит ул икенче төрле, әйме? Ул информацияны да башкача, ничектер башкача кабул итә. Билгеле, без өйрәнгән хәзер күз күреме белән кабул итәргә. Колак белән дә түгел, анда ничектер тоемлап та түгел. Менә безгә кирәк рәсем, без 1-2 секундта кабул итеп өлгерергә тиеш аны. Шуннан да артыграк текст, әгәр дә инде рәсем астында текст озынрак булса, без инде укырга да өйрәнәбез. Балалар бигрәк тә. Ләкин аны театрда тәрбияләнергә тиеш. Мәсәлән, мисал итеп монда әйтә алам, соңгы татар төркемендә куелган соңгы премьерабыз Мырау Батыр. Бу инде безнең Нәкыяви Исәнбәтнең әсәре. Мырау Батыр татар балалар әдәбиятында иң күркәм үрнәкләрнең берсе һәм аның теле билгеле инде монда Нәкыяга үзенең бөтен тел байлыгын салган. Biz аны махсус гадиләштермәдек, чөнки әгәр дә без гадиләштергән сайын, без инде гомумән бик гади, хәтта примитив телгә килеп чыгарга мөмкинбез. Балалар кайбер әйберләрне тел ягыннан аңламаса да, аны ишетергә тиеш һәм аларның миләре авыр әйберләрне дә эшкәртергә өйрәнергә тиеш минемчә. Чөнки без аларга тормышны җиңеләйткән сайын, алар хәлсезрәккә әйләнәчәк. Ни өчен сез менә классик әсәрләргә килгәндә Әлдермештән Әлмәндәрне менә балачак мәйданына, мәйданчыгына чыгарырга булдыгыз? Без аны балачак дип әйтмәсек, без аны гаилә белән карый торган әсәр дип атар. Минем балачагым шулай үтте. Без һәр көнне җомга көн кич белән була торган спектакльләр күрсәтәләр. Без бөтен гаилә белән тезешеп утырып, без 7 кеше, 4 бала, әти-әни, әби, без шул спектакльләрне карап үсәек. Мондый әсәрнең бүгенге көндә татар сәхнәсендә бармавы, бу бик көнечле әйбер иде. Чөнки Шәүкәт абый үлгәннән соң кабул итәргә авыррактыр кешеләргә, башка артистны ул авыррак булыр иде. Инде Курчак театрында без шикләнмәгән, чөнки без Курчакны Әлмәндәр бабайны ничек телибез, шулай ясый алабыз. Азы карагыз әле, менә телгә мөнәсәбәт, телгә мәхәббәт, театр аша, менә балага ничек сеңдерергә, баланы ничек китертергә менә бу дөньяга. Шул ысулларның берседер дип саныйбыз. Алайса бу ата-анадан тора бит инде, әйме? Бөтенебездән тора инде. Мин бит ул безнең залда утырган балаларның ата-анасы түгел. Минем үз балаларым, ләкин сез китертергез инде, әйме? Менә минем бурычым шул үзенең балаларын татар мөхитендә тәрбиялесе килгән әти-әниләргә андый мөмкинлек булдыру. Бик зур рәхмәт сезгә, Илгиз әфәнде. Бүгенге тапшыруыбызның кунагы Татар дәүләт әкият Курчак театрының сәнгать җитәкчесе Илгиз Зәйниев иде. Кунак хуҗаның ишәге. Татарларда гына мондый әйтем бардыр. Бу кунак кешене хурлау йөзеннән түгел, киресенчә зур хөрмәт йөзеннән әйтелгән әйтем. Татарлар чынчылап кунак итмичә, барсы хөрмәтен күрсәтмичә кунакны кайтармый. Нинди генә чара булмасын, иреме вакмы, кирәклеме, кирәксезме, мөһимме, килделе, киттелеме, без аны чыннан да зурлап, матурлап күрсәтергә сәләтле. Шошаклы-шуклы бизәп, түбәтәй калфакларны кидертеп, җырлап, биеп үткәрәбез. Бәйрәмгә килгән кеше арасыннан татарча бер кәлимә сүз әйтергә сәләтлесен табу татар телендә эшләүче журналистларга тау кубарлык эш.
Ләкин моны күз буяу димәгез, матур итеп буярга да осталык кирәк. Кат-кат зарынган җырчыларның башыннан узган җырлы биюле сувенир милләт булып кына кала күрмик.